Бер утырганда Себер ягында кайдаларында. Ну, 91 елда без берничә егет барган Кырымга, алар как раз кайта башлаган, көчле вакытта бит инде. Кайталар, ну, барды урнаштык, таныштык, шуны бергә эшләдек. Ул Бакчасарайда, җиденче микрорайонда дип аталадыр ул вакытта. Урамнарның исемнәре юк иде. Җиденче микрорайон дип аталадыр инде. Ул Бакчасарай тау ягында, өске якта урман ягында. Ну, эшләп йөрибез анда, шул Симферополь кырында, анда бит инде Бакчасарайга түгел, алар кайтырга компактны түгел, һәркем каян киткән, шул җиргә кайтырга тырыштылар бит инде. Үз туган җирләренә, районга дип әйтик инде. Берничә җирдә алар төзегәннәре җир бирмиләр. Болар үлеп алалар да җирдән ничектер, үзләренә самозахват дип атала бит. Незаконсыз якобы инде, власть ягыннан караганда. И төзиләр, нитәләр, кем төзеп беткән, кем анда төзи башлаган. Ә килә дә урындагы власть бульдозер белән себерә дигәннәрне, җибәрәләр. Ә җибәрәләр дә, шуннан соң болар тотындылар инде, шушы болар күрәләр, что боларга ирек бирмиләр. Тотындылар уже, нигә шишага бензиннар салып, оборона тота башладылар уже. Теге нитә башласалар, һөҗүмгә теге саклыйлар үзләре бит инде. Шушы менә шул Симферополь кырында бер хәл булды. Без бит инде Ботта бакчасында да, я Симферопольгә барабыз, автобуста китеп барасың. Симферопольдә китеп барабыз автобуста. Шул урыслар инде сөйләшәләр транспортта. Как раз шул хәл булды, зур гына да. Ничәнче бер ни дип атала, поселок инде, татар поселок, җибәрелгәннәр. Син алар физиономиясен күрсәң була. Шунда довольныйлар. Вот ты җимергәннәр бит, ди, вот ты сөйлиләр. Довольныйлар шуны сипер физиономия шул халыкны. Не транспортта шулай сөйләнә.